Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Ләйсән Ханова һәм бүгенге төп темалар хакында кыскача. Кибеттә сакчы булып эшләгән шәһәрдәшләр хезмәт хакын тулысы белән алмаган. Бу очракларда нәрсә эшләргә белгечләр фикерен Гүзәл Шихапова тыңлады. Алимент һәм штраф түләмәүчеләр машина йөртә алмаячак. Әҗәтләр өчен таныклыкны алалар. Суд приставлары белән рейдтан хәбәрчебез репортажы. Инвалидлар 6 айдан артык подгузниклар ала алмый интегә. Яңа елдан бу эш белән социаль иминиятләштерү фонды шөгыльләнәчәк. Файдасы булырмы? Биеп алганнан соң каршылыкларда авыр тоелмады. Яшүсмерләр бүген экстрим паркта физик әзерлекләрен сынап карады. Кибетләрдә бинам билкен саклаганнар, тик шәһәрдәшләр үзләрен алдыннан саклый алмаган. Өстәмә керем алырга теләгән пенсионерларга хезмәт хакын киметеп түләгәннәр. Шәһәрнең ире кибетләрнең берсендә сәгатенә 47 сум алырга тиешле сакчылар үзләренең арзан бәягә эшләп йөргәнен хезмәт хакын алыр вакыт җиткәч кенә белгән. Хәзер алар эштән киткән инде. Кемгәдер калган акчаларны түлибез дип ышандырганнар, әмма хәзер пенсионерлар белән беркем дә элемтәгә кергә теләми. Нет, не дадут. Раньше всегда давали же зарплату вовремя. И все давали. Ошибка никакой раньше не было. Сакчы булып эшләгән 3 шәһәрдәшебез бүген үзләре эшләгән акчаларын алырга килде. Соңрак тагын берничә кеше килергә тиеш. Безнең кебекләр 20гә якын ди пенсионерлар. Аларны Атол предприятиесе яллаган. Хәзер менеджер телефоннан җавап бирми, офиска бөтенләй кертмиләр. Какому? Татьяне или Грязнову? Грязнов, это кто здесь? А? Грязнова здесь нет такого. Ну, подождем, здесь же холодно, ноги замерзли. Мы у вас посидим там, подождем. Нет у нас, к сожалению, не зал ожидания. Ну нет, почему не зал ожидания? Я у вас Потому что работаю. нет никого. Пенсионерларның сакчы булып эшләүләре хезмәт кенәгәсендә күрсәтелмәгән. Кайберәүләр килешүдә төземәгәннәр. Эшкә алганда аларга сәгатенә 47 сум түләргә вәгъдә иткәннәр. Тарифларның үзгәрүен шәһәрдәшләр хезмәт хак алганда гына белә. Тиешле 47 сум урынына сәгатенә 30 сум түләгәннәр. Алдан белсәк, бу бәягә эшләп тә йөрмәс идек ди кайберәүләр. Менеджер договор турында вообще сүз кузгатмады. Ул әйтте, менә чыгасыз, эшлисез, менә компьютерна кертте да ул при мне минем алда инде. Вот шулай фамилияны язды. Шул сәгатьтән мин сезгә магазинда табельне алып барачак директор диде. 192 сәгатькә инде 47 сумнан шулай чыга. Ну, минем бөтенсе саналган анда. Остатканы бирәләр дип уйлап килдем мин. А так килмәгәндә булар идем. Мин с настроением зарплату свою получать пришла. Вакытлыча эшкә урнашкан очракта да ике як арасында килешү төзелергә тиеш. Оешма хезмәт мөнәсәбәтләрен рәсмиләштерүдән баш тарта икән, бу закон бозу дигән сүз. Согласно Трудового кодекса Российской Федерации. Россия Федерациясының хезмәт кодексы буенча килешү язма рәвештә ике як тарафыннан 2 нөсхәдә төзелә. Аның бер экземпляры хезмәткәрдә, берсе эш белән тәэмин итүчедә кала. Хезмәткәр эшли башлаганнан бирле 3 көн дәвамында килешү төзелергә тиеш. Әгәр килешү буенча пунктлар үтәлми икән, прокуратурага яки хезмәт инспекциясына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Алданган сакчылар шулай эшләде дә, алар прокурор исеменә гариза язды. Моның өчен эш белән тәэмин итүче оешма административ җаваплылыкка тартылырга мөмкин. Аңа 3000 алып 5000 кадәр штраф яный. Ел башы гына булуга карамастан прокуратурага хезмәт хакын түләмиләр дип зарлана башлаганнар инде. Соңгы тапкыр Пак Инвест хезмәткәрләр суд аша берничә ай түләнмәгән хезмәт хакларын алуга иреште. Статистика буенча Чаллыда эшләүче халыкның 20% хезмәт хакын вакытында алмый. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Кор көртләре эшкә вакытында барып җитәргә кумачаласа, штраф салмаячаклар. Бу хакта Россиянең халыкны эш белән тәэмин итү һәм мәшгульлек федераль хезмәте орынбасары Иван Шкловец хәбәр итте. Ул оешма җитәкчеләре хезмәткәрләр соңга калган очракта һава шартларын исәпкә алырга тиеш дип белдерде. Быел илнең төрле төбәкләрендә күпләп кар яу очраклары еш булды. Коммуналчылар карны вакытында чистартып өлгермәсә, җәмәгать транспорты да соңга калып йөри. Монда очракта хезмәт кодексының 192 маддәсе буенча хезмәткәр соңга калып вазифаларын үти алмаса, бу кагыйдә бозу булып саналмаска тиеш. Әйбәт булыр, потому что там трамвайларга, автобусларга өлгермибез. Соңга калабыз. Соңга калмасыннар, вакытында эшкә килсеннәр. Я думаю, что все-таки надо пораньше выйти. Миңа калса, өйдән иртәрәк чыгарга кирәк. Һава торышын алдан белеп була бит.
Әмне бурычлар өчен машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм итәләр. Яңа елдан бу хакта закон гамәлгә керде. Түләнмәгән элементлар һәм штрафлар суммасы 10 000 сумнан арткан очракта әлеге документсыз калу бик мөмкин. Бүген суд приставлары бурычларны тоту максатыннан Вахитов проспектына ауга чыкты. Урында безнең хәбәрчебез дә булып кайтты. Суд приставлары глобус тукталышында бурычларның исем фамилиясы күрсәтелгән исемлек бик озын. Реддә гадәттәгечә юл иминлеге инспекторлары, идарә итү компанияләре вәкилләре, салым инспекциясе һәм пенсия фонды хезмәткәрләре катнаша. Беренче булып приставлар авына Альберт Гарипов эләкте. Аның өчен абонент түләүләренә булган бурычы һич көтелмәгән хәл булып чыкты. Я не в курсе этого. Бернинди кагаз да белешмә дә алганым юк. Телекомнан бурычмы хәзер үк түләп китәм. Әмне Илнур Зайкиев рейдта катнашучыларның барысында гаҗәпкә калдырды. Аны беркем дә туктатмады. Ул приставлар янына үзе килде. Узган ел аның банк счетыннан 5500 сум акчасын салдырганнар. Хәзер шәһәрдәш үзен ни өчен штрафка тартканнарын белергә тели. До сих пор разобраться не могу. Бүген дә ни өчен штраф түләтүләрен аңлый алмыйм. Суд приставлары әле берсенә, әле икенчесенә җибәрә. Хәлне төгәл итеп аңлатып бирүчене таба алганым юк. Яңа елдан суд приставларының вәкаләтләре тагын да артты. Хәзер алар бурычларны юллап алып кына калмый, эҗәтләрне машина йөртү таныклыгыннан да мәхрүм итә ала. Вышел закон с 15 января. Яңа закон буенча без 15 январдан юл кагыйдәләрен бузган өчен штрафлар суммасы 10 000 сумнан артып китүчеләрне һәм алиментлар өчен бурычларны таныклыктан мәхрүм итә алабыз. Рейдлар алга таба да дәвам итәчәк. Аларның урыны һәм вакыты турында алдан хәбәр итмиләр. Ләйсән Ханова, Гүзәл Хибуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Яна рейдлар темасына инспекторлар шәһәрнең транспорт оешмаларын тикшерә. Бүген алар шул максаттан рейдка чыкты. Ел башыннан гына да юридик затлар җаваплылыгындагы транспорт чаралары тарафыннан 3 һәлакәт теркәлде. Аларда шул кадәр кеше зыян күрде. Рейд нәтиҗәсендә машиналарны карап тору буенча күп кенә кимчелекләр барлыгы да ачыкланды. Автобусын габарит не горело. Автобусның габарит утлары янмайды. Югыйсә кышкы вакыт бит. Чыгып киткәндә барысы да яхшы иде. Аннары утлар сүнде. Төзәтербез. За выявление технически несравненства транспортсредств. Техник яктан машиналарның төзек булмау өчен шоферлар гына түгел, транспортны шул килеш юлга чыгарган вазифадагы кешеләр дә җавап тотачак. Алар административ штрафка тартыла. Инвалидлар 6 айдан артык подгузниклар ала алмый интегә. Яңа елдан бу эш белән социаль иминиятләштерү фонды шөгыльләнәчәк. Файдасы булырмы? Биеп алганнан соң каршылыклар да авыр тоелмады. Яшьсезләр бүген экстрим паркта физик әзерлекләрен сынап карады. С 25 по 29 января в КДК КамАЗ пройдут лекции народного целителя Хусаина Табиба. В рамках мероприятия состоится выставка-продажа наборов трав, фитосборов и продуктов пчеловодства из Башкирии. Начало в 13 часов. Вход свободный. Галевскар Камал театры февральнең 12-сеннән 16-сына кадәр Яршалла шәһәрендә гастрольләрдә. Энергетик мәдәният сараенда театрның иң популяр спектакльләре һәм премьералары. Билетларны Камал театры сайтында һәм кассаларда алырга ашыгыз. Телефон чаллыда 70 1093 12+. Кар өстендә алмалар, кар өстендә алмалар. Гадәттә алмалар сөйләшми. Тик эссендә бары да булырга мөмкин. Голден һәм Джанагарет алмаларының килограммы нибары 59 сум 90 тиен. Бары тик 19-нан 25 январга кадәр. Мотоцикл, снегоход, автомобиль могут стать твоими. Спеши получить купон участника акции в сети АЗС Наиком. И 30 января в прямом эфире телеканала Челны ТВ смотри розыгрыш ценных призов от АЗС Наиком. Сез туры эфирда яңалыклар чыгарылышын карыйсыз, без дәвам итәбез. Инвалидларны бушлай подгузниклар белән тәэмин итү темасына кабат әйләнеп кайтабыз. Беренче карашка кызык тоелса да төптән уйлап карасаң бик кызганыч. Чаллылар өчен бу үзәккә үткән тема. Бигрәк тә өлкән шәһәрдәшләребез өчен. Ярты ел дәвамында беренче төркем инвалидлар авырып урын өстендә ятканда кирәкле булган эшке киемне ала алмый. Элек аларны бирү белән комплекслы үзәк шөгыльләнде. Узган ел ахырында ул ябылды. Январдан бу эш социаль иминият фондына тапшырылды. Хәзер чаллылар аптырашта. Аларга 2015 ел өчен подгузникларны кем бирергә тиеш? Пеленку расправляю, одеваю ему, ну он сейчас тоже в ней, в пеленке в этой, и скотчем заделываю вот так с этой стороны, ну по бокам и с этой стороны.
Вот так и это. Она хоть что-то держит, но немного, но хоть что-то. Татьяна Шинкаева ирен менен инде 13 ел тәрбияли, аның инсульттан соң сул ягы хәрәкәтсез калган. Моңа бәүлен тота алмау проблемасы да килеп кушылган. Подгузникны соңгы тапкыр пенсионер ярты ел элек алган. А как мы с них будем требовать те? Без алардан узган 6 ай өчен ничек алыйксың? Хәзер мин барам, шул подгузник пеленкалар өчен гариза язам. Безгә гыйнвар өчен китерәчәкләр. Теге 6 ай шул килеш оча. Элек инвалидларга подгузник һәм пеленкаларны китерү буенча комплекслы үзәк шөгыльләнгән. С 1 января 2016 года полномочия по обеспечению 2016 елның 1 гыйнварыннан инвалидларны һәм ташламалы гражданнарны социаль яклау һәм хезмәт министрлыгында ветераннарны тәэмин итү социаль иминiyet фондына күчерелде. 15 ел өчен алар җавап бирми булып чыга. Инвалидларга вакытында алмаган подгузникларны китерерләрме? Сорауга җавап табар өчен без социаль яклау министрлыгы белгече белән элемтәгә кердек. Анда аңлатуларынча финанслар тоткарлану сәбәпле подгузниклар килмәгән. Аларны китерүче бары тик декабрь аенда гына үз эшенә керешкән. Барлык сораулар буенча кайнар элемтәгә мөрәҗәгать итәргә кирәк. 122 87. Бу безнең төп үзәктә сораулары булганнар шалтырата ала. Анда исем, фамилиягызны, адрес һәм телефоныгызны язып алалар. Һәм шунда ук база буенча карыйлар. Китерелгәнме, юкмы базада күренә. Ягъни подгузниклар тиеш булган икән, димәк якын арада һич шиксез китерәчәкләр. 15 ел өчен подгузниклар китерүнең соңгы вакыты гыйнвар ахыры дип вәгъдә итте белгечләр. Илсия Валиуллина, Гүзәл Хәбибуллина, яңалыклар. Дуңгыз гриппы белән авырган ир-ат 2-3 көннән хастаханәдән чыгачак. Исегезгә төшерәм, шулда AH1N1 штамлы гриппның бер очрагы теркәлде. Казанда әлеге диагноз 2 кешегә куелды. Берсе 3 яшьлек бала. Алар да савыгып хастаханәдән чыккан. Катлаулы йогышлау авыруның билгеләре гадәти гриппныкы кебек үк. 2-3 көндә үк вируслы пневмония башлана. Шуңа күрә авырган очракта кичекмәстән табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк дип киңәш итә белгечләр. Кытыру шире белән бәйле карантин дәвам итә. Шулда декабрь аенда бер кытыру очрагы теркәлгән иде. Республика буенча барысы 300дән артык шундый хәл күзәтелде. Соңгы елларда авыруның артуы күзәтелә. Августтан октябрь аена кадәр бу авыруга каршы йорт мәчетләренә һәм итләргә вакцинация үткәрелгән иде. Әле дә теләгән һәркем ветеринария үзәгенә килеп, йорт хайванына бушлай вакцина ясата ала. Президент указы негізінде кытыру ширенә карантин кертелде. 5 декабрьдә инструкция негізінде 2 айдан соң 60 көннән соң бу карантин бетерелә. Бу инде безнең 5 февральгә туры килә алла берсе. КФУның Яршалы институтында попечительlik советы булачак. Бүген аны оештыру җыелышы узды. Әлеге совет вузның үсеш стратегиясын билгеләү, көндәшлеккә сәләтен үстерү, өстәмә финанслар җәлеп итү максатларын күздә тота. Аның составына машина төзелеше һәм транспорт, төзелеш һәм торак финанслар тармакларында эшләүчеләр кертелде. Нигездә аларның барысы да шәһәребездә билгеле кешеләр, оешма предприятие җитәкчеләре. Шулай ук якын тирә район шәһәрләрдән Әтик, Түбән Кама һәм Алабугадан да вәкилләр бар иде. Сам факт вашего прихода. Сезнең бирегә җыелуыгыз инде кызыксыну барлыгын күрсәтеп тора. Безнең эш гамәлләребезне бер дулкынга килергә кирәк. Вузлар үзләренчә, бизнес һәм хакимият үзенчә яши дигән тезис тарихта калырга тиеш. Һәм без эшебезнең нәтиҗәле булуына ирешергә тиеш. Попечительlik советы әгъзалары әлеге эшне бушлай башкарачак. Җыелышлар төрле вакытта оештырылырга мөмкин. Шулайда бер шарт бар. Алар елына ким дигәндә бер тапкыр үтәргә тиеш. Советны Чаллы мэры Наил Мәхдиев җитәкләячәк. Алдагы көннәрдә синоптиклар җылы һава торышы сакланачагын хәбәр итә. Көннәр киләсе атнада салкынайырга тиеш. Шулай да табиблар җылы һавага алданмаска, киенеп йөрергә киңәш итә. Аеруча грипп вирусы таралган вакытта. Җылы, арзан, шул ук вакытта килешеп торган үз киемен ничек сайларга? Бу хакта киләсе сюжетыбызда. Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары өчен зима кибете ябылу уңаеннан зур ташламалар бүләк итә. Бирдә мутон һәм кайры туннарның 2000ннән артык моделе тәкъдим ителә. Алар барысы да бер биядән 24900 сум. Күн плащлар һәм курткаларның бәясе 15000 сумнан артык түгел. Даими клиентлар һәм пенсионерлар өчен өстәмә ташламалар, һәр сатып алучыга бүләкләр каралган. В связи с закрытием нашего салона кибет ябылу уңаеннан салонда кайры һәм мутон туннарның бәясе 24900 сум. Икенче өс киеме бүләккә без сезне үзебезнең кибеткә чакырабыз. Сатып алучылар ташламалардан файдаланып калырга ашыга. в начале сезона приобрелась. Сезон башлангач кайры тун сатып алган идем. Акция турында ишеткәч тун алырга килдем. Бүләккә тагын бер өс киеме бирделәр. Покупала изделия. Бирдә алган киемнәрнең сыйфаты югары, хезмәт күрсәтүләре яхшы, кызлар сойлаганда ярдәм итә. Бирдә миңа бик ошый.
Зима кибетендә өс киемнәрнең киң ассортименты һәм 36-дан 72-гә кадәр барлык үлчәмнәр тәкъдим ителә. Кибет ябылганчы, булай бәядән тун алып калырга ашыгыгыз. Ход яз һәм артыкка юллама от. Артык балалар үзәге һәм Россия почтасы 10 яшьтән алып 16 яшькәчә балалар арасында шундый бәйге оештыра. Моның өчен 18 апрельгә кадәр минем артыкка барасым килә дигән темага ход язарга һәм артык балалар үзәгенә җибәрергә кирәк. Нәтиҗәләр 16 июньдә лагерьнең туган көнендә билгеле булачак. Төп шартларның берсе ход кулдан язылган булырга тиеш. Аны заказлы белешмәле конвертка салып җибәрергә кирәк. Һава торышы балаларга комачауламады. Бүген Экстрим паркта Коршылыклар полосасы дип исемләнгән ярышлар узды. Анда шәһәрнең яшүсмерләр клубларына йөрүче 12 яшьтән алып 14 яшькәчә балалар көч сынашты. Старт алдыннан буыннарны җылытырга кирәк. Моның өчен яшүсмерләр флешмоб оештырды. Алда сынау каршылыклардан торган полосаның 8 этабын узарга кирәк. Моңа пневматик коралдан ату, кырнаминалардан арындыру, ауруны носилкаларда тиешле урынга җиткерү, медицина темасына булган сорауларга җавап бирү һәм башкалар керә. Катнашучылар кызык булса да бик җиңел булмады ди. Заранее никто ничего не придумал. Алдан ук берни дә белмәдек. Полосада баскычлар тайгак иде. Барыбыз да таеп егылдык. Полоса авыр түгел, әмма җәен җиңелрәк булыр иде. То, что я сейчас проходил на канатах, это... Мин канатта йөрдем, уч төпләрем авырта башлады. Каршылыклар полосасы уен гына түгел, биредә катнашучылар белемнәр туплый, ә кайберәүләр белгәннәрен ныгыта. Оештыручылар бу юлы полосаны хәрбиләрнекенә охшатып әзерләгән. Бу балаларга киләчәктә кирәк булачак диялар. Для детей это помогает не только в учебе. Бу балаларга физик мөмкинлекләрен ныгытырга да булыша. Быел балалар ГТО нормалары тапшыра. Әлеге чара сынауларны уңышлы үтәргә ярдәм итәр дип уйлыйбыз. Сдают дети нормативы. Һәр этапта да командалар очколар туплады. Гомуми нәтиҗәләр буенча беренче урынны Эврика яшүсмерләр клубына йөрүчеләр яулады. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, яңалыклар. Шоллыга КамАЗ мастер командасы кайта. Спортчыларны бүген Мәскәү аэропортында каршы алдылар инде. Шоллыга алар 21 январь төнендә 2:15 минутта очып кайтып җитәргә тиеш. Һава торышы начар булуына да карамастан, Бигеш аэропорты җитәкчелеге самолет расписание буенча төшәчәк дип хәбәр итте. КамАЗ мастер командасын аэропортта хезмәттәшем Константин Величко каршылаячак. Спортчыларның тәэсирләре, кичерешләре хакында иртәгә новости яңалыклар тапшыруында карарга онытмагыз. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән саулашам, исән-имин булыгыз.